Республикала башкорт теле көне 3-нче ел рәттән рәсми рәвештә Мифтахетдин Акуланың туган көнендә 14 декабрьдә билгеләнә. Быел ул шагыйрьнең нәсихәтләрендә әйтелгән кыйммәттәр белән билгеләнде. 7 көн дәвамында оешмалар төрле сараларда катнашты. Һаумагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акула исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шәйхмәтов. Һаумагыз. Һаумагыз. Шулай итеп, башкорт теле көнендә төрле мәгариф оешмалары үзләренең һәрберсе үзенең сараһын оештырды. Педагогия университетының да Акмола университеты дип йөртәбез, үзенең саралары булгандыр. Планга ярашлы үттеме алар? Ысынлап та дөрес Гөлсемә, шулай планга ярашлы без 890 еллыгын арналган айрым план кабул иткәйник. Шул план буенча ел әйләнәһенә саралар үткәрү белән шөгыльләндек. Ягъни бер көн менән генә сикләнмәйбез. Бер көн менән генә сикләнмәйбез һәм бу башкорт теле көне булганга тиклем бездә матур традициягә әйләнгән саралар, шуларны елдан-ел кабатлап өстәп кенә барабыз. Быелгы елдыкына тукталганда инде кайһаларын әйтеп китәргә дип әйтәйек. Иң беренче, безнең вуздагы һәрбер студент быелгы елдан алып акмоллаведение дигән предмет өйрәнә башлана. Бу предметта без инде үзебезнең мәгърифәтебезнең тарихын, иҗадын гына түгел, уның менән бәйле темага арналган бик күп мәгълүматлар бирәбез. Уның исемен йөрткән университетыбыз турында мәгълүмат бирәбез беренче курс студентларына. Ул университет урынлашкан кала турында мәгълүмат бирәбез. Башкортстан турында, Башкортстандың уку йортлары турында, театрдары, музейлары турында һәм студентларыбызга бик охшаганы инде. Практик дәресләрдә без уларны ошо театр, музейларга йөртәбез һәм Өфе менән таныштырабыз дип инде. Бу беренчедән булһа дибез. Икенчедән безнең быелгы уку елында планга ярашлы шулай ук алтын лекциялар яздыру эшен алып барабыз. Бында инде билдәле Акмулла исемендәге премия лауреаттарынан теге яки был темага үзләренә якын темаларга инде лекциялар яздырып, уны без башкортлар дигән порталга халып, үзебезнең чит өлкәләрдә яшәгән милләттәшләребез дә танышалырлык кимәлгә иткерәбез. Бу видео лекция килеп. Видео лекциялар килеп сыга һәм алар менән безнең тамашачылар да инеп танышалар, сайтта бу мәгълүматлар анык кына табу мөмкинлеге бар дип инде. Шулай ук бына быел түңәрәк өстәл үткәрдек. Акмулла журналының 110 еллыгына айканлы рәвештә инде. Бында безнең укытучыбыз, безнең башкорт филология факультеты укытучысы Акмулланың иске төрки телендә язган шигырьләрен башкортчага аударып, тәрҗемә итеп, презентация үткәрдек. Беренче номерда дөньяга күрһәттек инде башкорт телендә. Акмулла журналы ул үткән булат башындагы әдәби журналлардан бере булган. Шулай, ысынлап та шулай. Иске төрки телендә сыккан. Калаһында сыккан ошо журналдарда да һәм быны инде без аңлы рәвештә эшләйбез. Студентларыбызга тикшеренү эшләре алып барырга материал туплайбыз һәм бына шундый эш бик матур килеп чыкты. Инде үзем килеп чыкты, хезмәттәге кулга тотып карарлык булды дип әйтәбез. Әлбәттә, чөнки үткән булат тарихыбыз һәр вакыт кызыклы безнең өчен. Тагын инде яңалыклар бар университетта. Шулай ук бына былтырда инде без башлагайнык булышты. Акмулла диктанты дип атагайнык. Тест һораударына безнең теләгән милләттәшләребез, хәтта телде белмәгән кешеләр дә катнаша алдылар. 17 меңдән ашу кеше катнашты. Быел да бу диктант бик уңышлы үткәрелде дип әйтик. 17 меңдән ашу кеше, улар бар тик Башкортстан халкымы? Юк, бында төрле өлкәләрдә яшәгән, хәтта бына безнең инде катнашучылар арасында Америкадан, Австралиянан язган милләттәшләребез дә булды. География бик зур, Россия төбәкләреннән аерым төбәкләрендә генә түгел, чит илләрдән дә. Теләгән һәркем катнаша. Теләгән кеше һәрбер катнаша ала, тест үтәләр, утыз һорау, шунда ук сертификатын алып, үзенең хезмәтенә куана ала дип инде безнең катнашучылар. Арттан Тагы яңалыктардан бере ул да булһа вузда быелдан башкорт теле укыту һәрбер факультетта индерелгән. Шулаймы? Шулай, башкорт теле һәрбер факультетта безнең инде хәзер тиздә елдар укытыла. Менә быел Акмоллаведение дигән әйберде өстәп тагыла яңа предмет индердек дибез. Һәм бына бу байрамда башкорт теле көнендә әле ул рәсми рәвештә билдерелмәгән сакта әле Акмола университеты елда Акмоланың һәйкәленә сәскә һалайны һәм башка традицион шундай үзегезнең сараларыгыз үткәреләйне. Улар бына ошо яңалыктардан тыш ошо традицион саралар да үтәләме?
Шулай ук быйыл да без Акмулла һәйкәленә сәскә һалдык дибез. Стипендиаттар билдәләнде. Стипендиаттар билдәләнде. Һәм менә безгә куанычлы шулай ук вакыйга дип инде 15 студент арасында республикала укыган вуздарда һәм колледжларда укыган студентлар арасында 3 студент безнең башкорт филология факультетының кыздары, бик тырыш, акыллы кызлар. Улар инде менә Акмулланың иҗадын өйрәнү менән бәйле курс эшләре, сыгарылыш эшләре язып, менә бүгенге көндә ошо стипендияга лаек булдылар дип һәм алып, куанып, укып бетергә язсын дип инде. Бу стипендияга кемдер лаек була? Нинди эшләр өчен уларда баһалайҙар? Унда положение буенча инде был стипендияга ниндейдер кимәлдә Акмулланың иҗады менән бәйле тикшеренүләр менән фестивальдәрдә, конкурсларда катнашкан студентлар алабыз стипендияны. Бына башка вуздарда укыган, башка факультетларда укыган студентларның уларның эшләре нинди талаптар буенча баһалана? Шулай ук унда Акмулланың экспедицияһы менән бәйле эшләре яки шул ук тәрҗемәви эшләре менән уның иҗадындагы теге яки был теманы асыклап язган гыйльми эшләр өстенлек ала дип әйтәм. Ягъни фәнни эшләр менән кызыксынуды дәртләндереп торагыз бу стипендияны. Мутлак сынлап. Гадәттә, елда шу вакытта педагогия университетында традицион рәвештә Акмулла укулары үтә иде, әмма быел был конференция турында ниңәлер рәсми сыганактарда мәгълүмат табылманы. Ул үткәрелүдән туктанымы әллә? Юк, без был конференцияны үткәрүдән туктамаспыз дип инде быелгы елда шулай ук үткәрәбез, тик бына профилактика талаптарына ярашлы рәвештә күбрәк ул безнең онлайн форматта үтә, шуңа күрә бәлки информацияны табу һеҙгә кыйынрак булгандыр дип. Катнашучыларның саны күп, шулай ук сит илләрдән монда безнең Үзбәкстандан, Кыргызстандан, Казакстандан һәм Рәсәйнең төрле төбәкләреннән катнашучы йөзләгән гыйльми эшләр тәгаенләнгән, берничә томлык был конференцияның хөдемтәһен бастырып сыгарабыз. Йыйынтыктар сыгарабыз. Һәм шулай ук киләһе буын студентлар өчен был безнең ниндейдер кимәлдә шулай ук гыйльми эшләр эшләргә ярдәм итәсәк дип уйлыйбыз. Республикала шулай ук башкорт теле көненә бик кызыклы акциялар игълан ителгән. Туган тел илчеләре, Акмулла шигырьләрен сит телдәрдә ятлау, бuna һеҙҙең әүҙем студенттарығыҙ, уҡытыусылар был сараларҙа нисек ҡатнаша? Был сараларҙа бик актив катнашалар дип әйтәйек, сөнки хөрмәтле ректорыбыҙ Салауат Тәлғәт улы Сәғитов үҙе тәүге шиғырҙы уҡып Акмулланың өмөт дигән шиғырын был челленджды башлап ебәргәйне. Һәм беҙҙең ҙур теләк менән уҡытыусыларыбыҙ да, студенттарыбыҙ да ҡушылдылар. Һәм унда инде шулай уҡ беҙҙең театр артистары ла ҡушылдылар. Ғөмүмән матур ғына челлендж килеп сыҡты. Һөҙөмтәһен шулай уҡ сайтта таба алабыҙ. Беҙҙең бер сит телдәр факультеты үткәргән конкурста инде Акмулланың шиғырҙарын төрлө телдәрҙә лә һөйләгән. Челлендж ҡушылып китте был эшкә тип әйтәйек инде 40 телдән ашу төрлө телдә Акмулланың шиғырҙарын һөйләнеләр. Был безнең 40 телдән ашу телгә тәржемә ителде дигән һүҙ был тимәк Акмулланың шиғырҙары. Әлбиттә, бына унда безнең студенттар үҙҙәре мөмкинселеге булгандары тәржемә иттеләр. Кемдәрҙер теге сит илдән килгән студенттар, уҡыған студенттар үҙҙәренең бына шул туған телләренә тәржемә итеп уҡынылар. Бына шундай эштәр эшләнде дип әйтәйек был челлендж буйынса. Шунан һуң инде Акмулланың шиғырҙарын һөйләү менән генә бәйле конкурстар үткәрмәнек, без тағыла уның шиғырҙарын төрлө телдәргә һәм туған телдәргә тәржемә итеү эшендә эшләнек. Бында ла 100-дән ашу конкурсант ҡатнашты һәм без һөҙөмтәләрен баһалап, дип әйтәйек инде, урындарҙы билдәләп, еңеүселәрҙе табып, нөктә ҡуйҙыҡ был эшкә. Башҡорт теле көнөндә беҙ вуз сығарған башҡорт теле уҡытыусылары тураһында һөйләшмәйенсә лә үтә алмайбыҙ. Бына уларҙың быйыл бер нисә төр йүнәлеш буйынса яңы йүнәлештәр асылды факультетта. Шулай бит ул булһа балалар баҡсаһында уҡытыу, башланғыс кластарҙа. Был йүнәлештә артабанда эшләрһегеҙме? Тәжрибә уңышлы булдымы? Тәжрибә уңышлы булды. Бик матур ғына
телде белгән, телде яраткан, яки бына үзләренең шул киләсәк һөнәрен башлангыч класс укытучысы, тәрбиясе итеп күзаллаган кызлар, егетләрне йыйдык. Конкурс булды. Һәм икенче елга инде без яңа юнәлеш дип әйтегәндә асабыз, шундый проблема асылды. Башкорт телендә эшләй алган, һөйләшә ала торган логопедтар әзерләясәк. Без чөнки балалар баксасында был проблема зур Кискен тора ысынлап та. Башкорт телен белгән Логопедтар юк. Безнең башкорт телендә һөйләшкән балаларыбыз өчен рус телендә теге яки был өнде кую кыенлыктары күп бетте. Шуңа күрә менә хәзер башкорт телле логопедтар менән дә менә 22нче уку елында бер группа астык. Шулай ук республикалы полилингваль мәктәптәр юнәлеше дә киңәйтелә, беренче асылырга тора. Был полилингваль мәктәптәрдә башка предметларда башкорт телендә укыту тәҗрибәһе кулланыла. Бына был яһәттән башка факультетларда башкорт теле укытыла, нигез тагы нинди саралар күрелә? Саралар күренә дип инде бында бит курсы повышения квалификации, һөнәр арттыру курслары буенча бик актив эшләйбез. Как раз бына ошо мәктәптәрдән килгән укытучыларга теге яки был компетенция буенча шундай курслар үткәрәбез һәм бик уңышлы укытучыларга үзләрен асырга мөмкинлекләр бар. Мөмкинлекләр бирәбез, әлбәттә мөмкинлекләр бирәбез һәм асабыз дип. Шулай итеп башкорт теле көне уңайнан тамашачыларга теләктәрегез, нинди котлау һүзләрегез булыр? Котлау һүзләре тип был байрам менән ихлас күңелдән котлайм. Үзебезнең телдә хаклайык һәм уны арттыру өчен яки тәрән итеп өйрәнү өчен мөмкинлекләрне булдырган дәүләтебезгә зур рәхмәт. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкы дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шаяхмәтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.